Әмне Хаким белән ничек сез эшләп киттегез? Ничек танышлыкларыгыз ничек? Хаким белән ул социаль челтәрләрдә утырганда мин аның җырын күреп алдым. Авторларын караганда да Артур Замалетдинов язылган. Мен әйтәм, Артур нинди җырлар яза икән хәзер дип кызыксынып тыңладым. Бик ошады тавышы. Күрәсеңме, синсез гомеремнең ай кояшсыз үткән көннәрен, сине көтеп, үксеп елап, юешләнгән мамык мендәрем. Сизәсеңме, синсез йөрәгемнең дәрләп түгел, баскып януы, бәрәкәтен күрми бу дөньяда, бу тормышта синсез калымны. Миңа бик зур тәэсир калдырды ул. Аларга язырга булдым, тавышың әйбәт, молодец дип яздым. Икенче көнне миңа Артур Замалетдинов язды. Ксәли, әйдә, ул минем проект, әйдә без дуэт ясыйк әле синең белән. Мин күп тә уйлап тормадым. Дуэт язырга булдым. Ничектер үзеннән үзе текстта табылды. Көй бик тиз килде. Бик илһамландырды миңа аның тавышы мине. Ondan соң инде күп тә үтмәде, җыр яздырганнан соң клипта төшердек. Клип та матур килеп чыкты. Ана инде бергә эшләргә булдык. Артур Замалетдинов, мин, Хаким бер командада хәзер. Менә шундый сорау, җырга көйләр язуга кереп киткәч, син җырның хит булачагын алдан сизәсеңме, беләсеңме үзең? Менә 100% да сизәм дип әйтә алмыйм мин аны. Но күп вакытта беләм. Күп вакытта беләм. Була дип. Санаганың бармы бүгенге көндә ничә синең җырың бар? Син язган. 500-дән артык җыр бүгенге көндә. Даими эшләүче җырчыларың бармы синең бүгенге көндә? Бүгенге көндә инде минем иң төп проект Хаким. Анардан башка инде теге дус булган җырчыларыма, хөрмәт иткән җырчыларыма да язам, туктамадым. Инде Алса Абелханова, Сәмбел Билалова, Азат Фазлыевлар бүгенгедә бик күп җырлар алар белән эшләдек. Башкортстан җырчылары, күп җырчылар. Айдар Галимов белән тагы менә берничә җыр яздырабыз. Алла бирсә, яңа җырлар яздым аңа да. Күпмедер вакыттан соң килеп чыган ниндидер аңлашылмашлыклар, разборкалар, бу җыр синеке, юк бу җыр минеке. Менә шундый әйбер булмас өчен нәрсә эшләргә кирәк җырчы белән алдан ук. Ул синең генә очракта түгел, ул еш очрый торган проблема дип әйтәсең микән? Ул менә җыр сырап мөрәҗәгать иткән вакытта җырчылар бөтен нәрсәгә риза булалар. Без сине язабыз, нитәбез, поддержать итәбез, рәхмәтле булабыз, проблема булмый дип. Җыр языла, бераз популярланып китә җырчы, башлары әйләнеп китә, онытыла. Әйтелгән сүзләр, биргән вәгъдәләр төрле вакыт була. Чын мәгънәсендә намуслы шундый кешеләр аз. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай-яй-яй-яй. Тормышыбыз шундый рәхәт, балдамай, яшәп ятабыз типтереп, ай-яй-яй-яй. Күп кенә җырчылар, әйбәтләре дә бар, менә намуслылары да бар. Алар белән инде алар менә әйткән сүзләрен дә үтиләр. Ничектер проблема да юк, күбесе белән договор да юк, и проблема да юк. Инде күбесенә әйтәм мин җыр язганнан соң, сразу әйтәм, әйдәгез договор эшлик, договор кирәк бул, җайлырак булыр, проблема булмый димин. Күбесе сузалар нәрсәдер, төрле вакыт була инде ул. Ул менә Айдар Галимов белән ничә ел эшлибез, күпме җыр яздым, бер дә проблема булганы юк. Договорыбызда теге иногда язабыз, кирәк вакытта шул хәтле җайлы эшләү кеше белән. Андый җырчылар бар ул. Менә минем Абелханов белән дә бер нинди договор юк. Тоже проблема юк. Сәмбел белән дә проблема булганы юк. Бар җырчылар.
Кайсына жырны алуына түгел, аның авторлык хукукы да үзендә булырга, миңа булсын бөтенләй дип инде нәфис артан, белмим. Үзгәрә. Менә булай караганда, ул авторлык хукуклары җырны язган кешенеке була бит инде. Авторлык хукук ул барыбер закон буенча җыр язган кешедә кала. Ул инде аны җырны сата алмый, авторский все равно акчасы аның алмыйлар акчасы. Но җырның хуҗасы ул булып кала барыбер. Башка кеше автор була алмый. Язган кеше генә автор булып кала. Артистлар ник аны шулай эшлиләр, алар рауга түләмәс өчен. Җырны бөтенләй үзләренә аласы килә, проблема тура. Көйне нинди вакытта иҗат итәсең, ничек килә, ничек туа, нәрсә, ничек язасың син? Диктофонга менә кайбер кеше яздырам ди. Төрлечә. Күңелем тулган вакытта күбрәк илһам килә. Шундый. Ишең буш булса, ниндидер уйларың булмаса, хисләр кичермәсәң булмый, язылмый бер нәрсәдә. Андый вакытларда күп була. Мин уже сизәм үземне, менә хәзерге вакытта әле пока язылмый. Аннары нәрсәдер, тегеннән елап аласың да, көлеп аласың, ни шатлыклы хәбәр ишетәсең, ниндидер вакыйга була, илһамланасың, туласың. Мин уже сизәм, все, булды, тулдым, хәзер язалам, хәзер текст кирәк дип, текст эзләнеп берим инде аннары, әйбәт текст. Но кай вакытта менә әйбәт текстта илһамландыра. Укыйсың да үзеннән үзе уже көй килә. Әзер текстка җыр язасың. Мин күбрәк әзер текстка. Төрлечә язганым бар, но күбрәк миңа җайлырак, миңа кызыграк текстны белеп нәрсә турында икәнен миңа җайлырак язу. Андый җырлар уңышлырак та кебек миңа менә үземә. Нинди уен коралларында уйный аласың? Мин уйнавым бик начар, мин уйный алам дип бик әйбәт уйнарга кирәк. Күбрәк мин диктофонга яздырам җырларны. Төнлә яздырам, күбрәк җырлар төнлә языла. Иҗат кешесе менә төнлә дисәң, шәхси тормышы буламы? Гаилә кораламы? Менә син үз мисалыңда ничек әйтә аласың бу хакта? Шәхси тормыш турында. Ул үз кешенең үзеннән тора, ул иҗаттан да тормый. Яныңда булган иптәшеңнән тора. Әгәр дә сез гармониядә әйбәт яшисез икән, аңлыйсыз икән, бер-берегезгә ярдәм итәсез икән, проблема юк. Безнең андый проблема юк. Башка бөтенләй проблема юк димим, башка теге проблемалар бардыр ул, но менә иҗатка килгәндә без теге ачуланышканыбыз да юк. Юл куябыз, чөнки минем тормыш иптәшем ул үзе мине тәрде яңадан иҗат белән шөгыльлән дип, үзе ташлама, җырлар яз, җырла, йөре, бер сүз дә әйтмәде ул. Менә санап китсәк, менә ничә ел икән синең иҗатыңа? Мин хәтерлим әле, әкият дигән җырың бар исең, ул күптән инде ул бик борынгы заман дип сөйләшәбез бит инде. Менә ничә еллар бар инде? Мин менә зур сәхнәгә элек бар иде заман егетләре төркем, беләмсәң, алар белән чыктым. Миңа анда 20 яшь иде. Менә алар белән мин 6 елга якын эшләдем дә, аннан соң мин киттем иҗат юлыннан бераз. Нары ничәдер еллар үткәч, кабат иҗат белән шөгыльләнәм. Ни сәбәпле киттең? Нәрсә тәрде? Шәхси тормышым үтәрде. Юк, кияүгә чыкмадым. Наоборот. Минем егетем, ул вакытта йөргән егетем, иҗат кешесе иде. Аның белән арабызны эздем. Шуннан соң иҗат белән шөгыльләнмәскә булдым. Аны менә ул бөтен нәрсә аны хәтерләтә иде. Шуңа күрә ара эзү бик авыр булды миңа. Үземнең
өзімнің немейді ол қарарым еді. Но бәрібір де ор болды. Шуның үшін мен ижаттан кеттім. Бүгінгі күнде қойда ершесің? Осы шахарда, сені бүтін шахарда көрген. Қозан, Бүгінгі күнде мен поезда, самолетта ершеймін. Шынапта міне Инстаграмға қорасың да сен қойда ершейіні белгілеп болмайды. Мен Мәскеуде ершеймін. Бұрын шындай ма? Мәскеуде йұртым, ғайлым, туғандарым yanımda. Көбірек. Төп өшен нәрсесің міне? Мәжлістер дәш да біттіңіз. Бүгін төп үшім жүр, жырлау. Бүгінгі түнде ижат, жырлау. Банкетлар икенші орында хәзір. Кәйефім юкшакта, мен сиңа келемін. Davası sinde bit, bik yaxşı bilemem. Жили булам, нуры булам, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалмай сағынған. Жили булам, нуры булам, яныңа ағылам. Менімсің кімім бар, юғалмай сағынған. Элек бірінші орында банкетлар еді. Қазір Хаким деген проект бірінші орында біздің. Güzel яма сихыр темасына да сөйлешіп кетегенде. Бик көпті ол. Мен өзім де оқим комментарийларда да бик көп жазыла, міне сихыр дауалыйсыз деген сөз еміртігі нашар мағынада түгіл, бұл әймені міне дауалыйсыз, ярдәм итәсіз деген. Сен аны өзің нешек комментарий бересің бұл хақта. Сен аны ойлап ішлейсің мұшылай. Дауалыйм әлі кішіні бұл жыр білен деп. Yok енді мен жырға bütün, наверное, ішімде болған махаббетіне берем, bütün энергиям шол жырда менің. Bütün менде болған нендей хислер бар, барысы да менің жырда. Халық міне шылай деп яза, не екендігін концертлардан сондай аныма келелер. Сіз шондай, сіздің көзлеріңіз шондай. Сіздің жырларыңызды тыңдағаннан соң шөл рахат болып кетеді, тыныштанабыз. Міне балаларым тыныштанады, балаларымны ұйқылатады, қайсысы ауыру кішілерде мен рахат болып кетеді. Ирін юғатқан, қатынын юғатқан ирлер язалар. Шындай, сіздің жырыңыз мені ярдәм етті деп. Көп нәрселер ешітем. Көзіме қарап та шой әйтелер енағда. Сіз сихірші білділер. Başka нәрсе ете алмайм. Мына шындай қызық сұрау бересің, мына тұрмышыңда, бәлки тезіне башыңда келмес ең бақытлы күнін еске түсіре аласың? Ең бақытлы күнім? Ең бақытлы вақиғаң бәлки. Мен ең бақытлы вақытым деп айтар едім. Ол менің кішкене вақытта әби янында яшам, әби білен өсім ең бақытлы вақытым еді. Чувашияда, Батыр районында, Татар Сығыты деген матур ауылда. Әбинің шынды кішкене йұрты бар еді. Мен аның янында көбірек яшайдым. Ол бір өзігіне, бабай өлгеннен соң, өзігіне қылды, анарға ептеш болсын деп көбірек мен аның янында яшайдым. И ол менің ең бақытлы вақытым. Әби меңа бүтін назын, бүтін мәхаббетін берейді. Шындай ақыллы, шындай ескерткіш кішейді ол. Міне бүгінгі күнде де ол, міне аның сөзлері мен атығы мендер өтергеш болып. Мен аның айтқан сөзлері есте. Аның әрбір айтқан сөздер мен афоризм көбік. Еске жүрем мен аны. Шындай ақыллы түплі кіші болған ол. Міне ең бақытты уақыт. Бүгінгі күнде ең жақын кішін кім? Тірек, кеңесші. Ең жақын кіші ол менің ең ұл апам, Эльмира. Сіз ғайледен неше бала өсіз? Біз 10 бала едік, қазіргі уақытта 9 бала. Мен 10-шы бала, мен тіпшік. Меңа ғажап түгіл, мен көріп өскен, көп ғайләлі, көп балалы ғайләлеріні көріп өскен. Туғандар да, әлік бетінде ауылда тапқандар да тапқандар, өстіргенler de өстіргенler, қойғы білмегенler, ошалар да болмаған, бәрібір өстіргенler.
tırışkanlar. Ailengizde var mısın senin şekilde icatqa tartılgan sebepli kişi? Var. Apa benim öyleler var. Onlara apanın kızları, ıl apamның Liliya Dinar ikisi de ikisi de jırılый bilen, алар теге jırşçı дип әйтә алмыйм. Үзләре өчен генә фортепианода уйныйлар, җырлыйлар, көй яза. Минем Лилия исемле менә племянницам берсе. Племяннигим Роберт Муртазин. Аны да беләсез инде, ул җырлый да, алып та бара. Tamam, aile. Аллага шөкер. Ну, минем бабай бәйтләр яза торган булган. Әни дә минем шигырьләр яза. O şiirlerle jırlar yazan. Ул җырлар яза торган шигырьләр түгел. Başka türlü. Башка төрлерәк алар. Әйе. Әйдә гармун уйна, кушылып җырлыйм, уят игълым иләрем. Мин бит онытмадым, шул кадәр яратам, һамманы да сагынам, авыл көйләре. Sen artistler bilen işlegende söyleysin alarını. Менә бар шундый композиторлар, бар шундый авторлар, именно сөйләп кына эшлиләр. Менә бу җырчы популяр түгел, аның белән эшләп булмый, аннан файда юк дигән шикеллерәк. Менә сөйләп кына эшлисең кешеләр. Яки күңелең кемгә ята шуның белән. Күбрәк икенчесе. Кем белән миңа җайлы, кем миңа ошый. Кеше буларак та сыйфатлы кешеләрне яратам мин. Шундыйлар белән күбрәк эшлим. Йолдызмы, популярмы, мин аларга карамыйм. Әгәр дә тавышы ошый икән, мин эшлим ул кеше белән. Кем белән җайлы дидең, үзеңнең холкың ничегрәк? Кеше белән тиз уртак тел табасың. Юк, мин андый теге җиңел кеше түгел. Минем холкым авыр. Мин бик требовательный кеше. Үзем күп биргәнгә күрә кешегә мин шуны көтәм. Ул минем төп проблема кеше белән аралашканда. Күп көтәм мин кешедән. Юк, мин бөтен кеше белән дә аралашам дип әйтә алмыйм. Шул итмисең менә шул холкың. Ничә мондый булган икән дип әйткән юкмы? Юк, Син канәгать. мин канәгать. Мин кешеләрне сизәм, күрәм, миңа җайлы наоборот. Димәк, теге сихр дигән әйбер барыбер синең Сихр түгел, ул интуиция дигән әйбер бар ул. Кешене сизәсең. Кешене сизәм мин. Күп вакытта ялгышмыйм. Менә беренче карашта сөйләшәм дә кеше белән. Нинди фикергә киләм, нинди картина күрәм, шул була да инде. Беренче уйларым дөрес була. Шул күрәм, җайлы. Син ялгышмыйсың. Мин үзем белән гармониядә. Үз-үземне теге булай булдым, булай әйттем дип ашамыйм мин. Ник алай әйттем икән дип. Андый уйлар килми. Мин күбрәк сүзне уйлап әйтәм, наверное. Күп сүзле кеше түгел бит инде мин. Теге бик күп сөйләшеп тормыйм. Аңа күрә дә сүзне әйтсәм, уйлап әйтәм. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы